21 августтан 10 сентябрьгә кадәр Татарстан юлларында игътибар балалар чарасы уздырыла. Шушы чорда Зәй инспекторлары балаларны йөртү кагыйдәләрен бозу очракларын кисәтү максатыннан автомобиль хуҗаларын тикшерәчәк. Балалар катнашындагы иң күп юл транспорт һәлакәтләре август-сентябрь айларына туры килә. Бу чорда мәктәп укучылары озын җәйге каникуллар тәэсиреннән аерыла алмый әле. Юлда куркынычсыз йөрү кагыйдәләре онытылган күнекмәләр дә искә төшми. Перед началом учебного года возле школы и детских садов автоинспекторы проверяют состояние улично-дорожной сети. Особое внимание уделено техническому состоянию школьных автобусов. А с 1 сентября посты ДПС будут приближены к образовательным организациям. Обращаясь к водителям, призываю соблюдать скоростной режим, особенно вблизи детских учреждений и пешеходных переходах. Пристегиваться ремнями безопасности и перевозить детей только в автокреслах. Балаларның юлларда яктылыкны кире кайтаручы элементлар белән булуы сорала, велосипедларда йөрүне дә тиешле таләпләрне үтәп башкару мөһим. Булар барысы да юлларда балаларның имин йөрүе өчен кирәк.